Нигез ташлары һәм күмерләнгән бүрәнәләр 10 майда иртәнге сәгать 10 тирәсендә чыккан янгын берничә буын Зариповлар үскән йортны тулысынча юк итә. Менә шунда каршыда гына утыра идек иш бабай. Монда хәзер малайның кичкенә малай шауып чыкты да, пожар диде. Әзгенә торды, бабай шауып чыкты, пожар диде. Без сикереп тордык, уже шауып киләбез, титтән уже утта күренә. Анда кая шилек бар, кая су бар, айда уже халык җыела. Каясы бакчада иде, кайсы кая күргәндә уже киләләр тотындык су нетергә сибәргә. Тимер колай белән тышлаган йорт санаулы вакыт эчендә янып бетә. Тиз арада килеп җиткән янгын сүндерүчеләр тырышлыгы белән Каралты кура мунчаны ут чылгап алырга өлгерми. Бүгенге көндә Сулхан бабай кызларында, Елай авылында алып киттеләр. Ничек больницадан. Хәле Аллаһка шөкер, уңайланды, реанимациядән чыкты. Авылдашлар бүгенге көндә бабайга ярдәмизеннән, акчалата ярдәмизеннән ине тыргызу өчен ярдәм җыя башладылар. Безнең төп бурыч инде бабайны кизгә хәтлек иле нигезле итү. Әле ярый үзе генә түгел иде дип сөйли кызы. Улы килене 6 яшьлек оныгы Сулухан бабайга кунакка кайткан була. Ялгыз чагында ут чыкса, әтиебезне саклап кала алмаган булыр идек дип сыкрана. Ярдәм зур булды, авыл халкы да бик булышты, ниләр дә бит бөтенесе булышты, тирәк күршеләр ниләрдә. Тирәк күршедән күрше авылларда бик булышты, мәчетләр булышты бик ни. Барсы да булышты, Алланың рәхмәте җаусын барсына. Бик булышалар, тирәк күршеләр булмаса, авылдашлар булмаса, вообще ни булган булыр. Тыргызырган ничек булса да кичерәк кенә бер ни булса да ясап бирергә. Сулухан ага Зариповның бүгенге көндә 5 баласының 4-се исән. Кайсына барып торса да ишек ачык, күңел иркен. Тик өлкән кеше туган нигезенә кайту турында хыяллана икән. Шул максаттан өлкән кешегә ярдәм итү акциясе башланган. Анага инде шулай район бюджетыннан акчалата ярдәм күрсәтеләчәк. Бу районның резерв фондыннан 60 меңдә 500 сум акчалата ярдәм бөлеп биреләчәк. Изге Рамазан айында барыбыз да игелекле эшләр эшләргә тырышабыз. 90-нчы дистәне ваклаган Сулухан аганы кышка кадәр үз куышлы итү шуларның иң саваплысы булыр мөгаен.